Selam dostlar, bu Seylen proyektinin 6. sezonu ham bugün biz so'nggi 7 qatnashuvchi bilan tanışırız. Selam! Bu Saylap Aloy tabının so'nggi çıkarılışı. Demek big tizden biz yarım finalistlar ismin bileshakbiz. Ham biz başlaymiz. Peki Seylenler, sizge oңышlar tileybiz, isigizge tushiramiz bizning ustozlarimiz komandaların əlide toplayıp. Ustozlar komandasında Elmira Kalimulina, Balalar, biz sizni yaratabız. ham Ilgiz Shayxraziyev. Qatnashuvchilar, alg'a! Ham bugün biz qonaqqa maxsus yıldızımızı Rayaz Fasixovni chaqirdik. Hürmetli balalar, qo'rqmag'iz, qavshamag'iz, rahatlanib jırlag'iz, siz buldurasız. Muhterem dostlar, tovush kuylangan, ustozlarimiz hazır, studiya hazır, demek biz başlaymiz. Said, selam. Ne hallerin var? Nişik настрой? Боевой настрой! Крашан, менеджер! Aferin. Gel yılmayışan Said Galiulin aşıp jiberdi bugünkü topşuruğunu. Alkışlar tağın bir tapkır. Elmira, nişik sina topşuruğumuzun başı? Мен енді үшінші тапшыру айтам, мен кетем деп. Çünkü шонды жоғары дәрежеде сіз башлайсыз. Һәм менә Сәйітнең шығышы искиткіш. Ул менә барысында аңлый. Ничек җырларга, нәрсә ул сәхнәдә эшли, ничек ул баянчы белән аралаша, ничек бии, искиткеч, инде югары ноталар, вообще, малай булдырасың. Тавышың искиткеч, һәм менә шундый тизлектә җырладың. Мин шундый артикуляция барысында һәрбер сүзен мин аңладым. Һәрбер сүзен. Шуңа күрә менә иң катлаулы инде ул теге югары нотадагы менү. Мен оны сездім, но сен берішмәдің. Бек зор рахмет сеңа. Бек зор рахмет, Элмира, Раяз. Aferin. Şunun katlı мен айтам, татар тілінің текстінің дұрыслығы, hem дұрыс тартықларының айтылышы. Әйтелер бит, тартықларға жырлайбыз деп. Білмейм, кім үйреткендір, кім ішлегендір. Aferin, сені зор жеңулер күтті, зор үрлер күтті, тоғыры бұл, мына шулай alğa. Yalğışmasam ənin ürətə, şulay bil? Mənə əni günə tügül, oxutuşa da. Rəhmət, Rayaz, Silgi, sen indi fikirdə? Oxutuşuna da, əniyinə də zor itib rəhmət. Мен мұнда яздым, туп кебек сен деп яздым.
Білесің ғой, міне, шын татар көңілі, міне, шын татар недер бір юмор хисы да бар сенде, білесің ме? Сеңа қарағанда елмаясы келе, тауышың яңғырап тұра, міне, зыңғылдап тұра, шын ирлерше, егітлерше, малайларша сен шығыш жасадың, сенің міне тігі брутальность деген әйбіріңді бар сенің шығышында. Шоңа көре міне шул хисіні юғалтмайша, алға таба сеңа оңыштар тілейм. Рахмет. Бик зор рахмет сиңа. Сәйит, син чыннан да жыршы да, биючі да шын артист. Мен қалса бір бишне. Ұзатабыз сені достарың яныңа, нәтижелеріні көтәбіз. Біз ise алға таба давам етіп, келесі қатнашушы білән де танышырға әзір. Әйдәгіз біз де сіздің білән бейіп қалық, әсін ойнап қал. Хоп, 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 хоп. Әфәрин Вилдан. Мен Вилдан кебек уйны да белмим, Сәйит кебек жырлап бей да белмим. Шуңа күрә алар Сәйлән фестиваленең катнашучылары. Зәлинә, сәлам. Ни хәлләрең бар? Бик әйбәт. Синең өчен менә монда көчле көндәшең бармы? Юк, чөнки без монда көндәшләр түгел, без монда дуслар. Yarlı. Klasika, yarlı. Şakıcır, kayırsın. Samdeli.
Яршалы кызы Залина Шакирова бик матур илкәем дип исемләнгән җырны башкарды. Миңа калса, менә татар халкының шундый моңлы җырларын тыңлагач, һәрвакыт ниндидер фәлсәфи уйларга батасың. Менә Илгиз, син нинди уйларга баттың? Мин нәрсә турында уйлыйсың? Мин әзрәк кенә күзләрем яшьләнде. Чөнки бу мин беләсезме, мен чит илләрдә булганда, мин шуны катлы сагынам Татарстаныбызны, һәм бу җырны мин әзрәк кенә шунда мырлап кына булса да ул чит илләрдә йөргәндә җырлыйм. Чөнки бу сагыну җыры туган ягыңда анда мин дә сандугач, беләсезме? Зәлинә, син бик матур башкардың. Синең менә куплеттан аерылмаган кебек булды, беләсезме? Ләкин монда ниндидер теге сценический, теге режиссерский әйбер дә кирәк түгел иде. Монда һәрбер куплет үзенә күрә бер информацияга лайыклы ни. Монда инде ничектер теге башта әкрен башлап, соңдан алай да була иде. Ләкин синең башкаруыңда миңа бу ошады. Миңа ошады синең үзеңнең милизмнарың булды анда. Сиңа үзеңә генә күрәсең хас, сен үзең уйлап чыгардыңмы, яисә укытышың беләнме, яисә башка милизмнар булмаганнан син шулай гына итеп үтәсеңме? Бу да бик сиңа килешә һәм мәртәбә дип әйттем инде. Афәрин сиңа моның өчен. Тагын мин монда сандугач кебек дип яздым синең тавышыңны. Шынап та син шилтерәп җырлыйсың. Менә шул шилтерәвеңне югалтмыйча гына шулай итеп алып бар. Тагын бер фикер минусларны әйтәм инде, яме. Менә бу кулың, барбер кулың бу җырны бер генә урында басып торып та силкенмичә дә җырларга була. Менә чыгып бас, син тыңла. Музык баянчы синең өчен нитә? Монда син дә түгел, монда Залина Шакирова түгел сәхнәдә. Монда халкыбызның бөтен белмим авыртуы, ярсуы, сагынуы, мәхәббәте. Син ни генә булырга тиеш? Проводник кына силкенергә, кул белән дип торга, бу аңлашыла. Сиңа 13 яшь. Бәлки кул ярдәм итә. Ярдәм итәдер, ул миңа визуально, ул миңа әзрәк кенә комаушаулый. Аңлашыла, сиңа 13 яшь, син әле аңларсың аны. Ләкин әзрәк кенә колагыңа нитеп бар инде, яме? Булды, афәрин сиңа, рәхмәт. Рәхмәт бик зур, Илгиз. Эльмира. Шаккаттым, нинди озын фразалар. Бер сулышта әле сулышың кала әле. Һәм минем өчен ул менә 3 куплетта миңа калса, ул ниндидер медитация булды миңа. Ә менә модуляциядә, белмим, хисләргә бирелепме, әзрәк кенә каядыр син киттең, әзрәк кенә теге шундый давление булды. Һәм берничә фальшивый нотаны да ишеттем. То есть мин менә бер моментта шундым менә бу җырга. Һәм модуляция башланганда, мин ишептер тагын менә монда мин кайда, мин тапшырудамы? Анализировать итә башладым. Шуңа күрә модуляция әлбәттә ул кирәк теге развитие буларак, но синең тавышың шул ук җиңеллектә калырга тиеш. Әйе. Беренчедән бик зур рәхмәт үзеңә, остазыңа Шаллыдан дип аңладым бит. Әйе. Мондай җырны сайлаганыгызга бу гомумән бик менә Эльмирага да әйтим. Эльмира үзе бик чиста җырлый, ул камил җырлый башкара. Син дә шуңа барып җитерсең, Алла бирсә. Мондай җырны бөтен кеше дә алырга җөрьәт итмәсе, мондай конкурсларда, мондай фестивальләрдә да. Чөнки ул чынлап та классика, халык әсәре, аның сүзләре дә, көе дә дигәндәй. Һәм менә шушы мин дә әйтерим, бәлки сиңа укытучың әйткәндер, модуляциядан соң әйдә динамический оттен бүтән төрле эшлибез. Катырак әйтәбез бу фразаны. Анда җырлый, җирдә һәр таш, кул изи һәрбер агач, анда кайтсам, миндә башка, анда синең инде модуляцияң безгә җитә иде. Син бүтән таналса бу ноталарны чынлап та дөрес кенә әйттереп җырлап чыксаң да матур иттереп, анда басым ясамаска кирәк, битте китте, мин дә шулай дип беләм. Һәм тоникага төшкәндә шулай ук игътибар бетте. Булай
Афарин, супер, молодец. Бик зур рәхмәт, алкышлар безнең йолдызыбызга, бик зур рәхмәт. Озатабыз сине. Әйе, дуслар, кайда гына булсак та, нинди илләрдә яшәсәк тә, күңелдә һәрвакыт туган җир, туган як булырга тиеш. Менә шундый фикерләр белән тапшыруыбызны дәвам итәбез. Яз, Алина, ничек барысы да үтте, жюри әгъзалары нәрсә әйтте? Шәп. Алар мине мактадылар, ләкин әзрәк лимон кисәге булды. Мәрьям, ассаламу алейкум. Ни хәлләрең бар? Барысы да әйбәт. Дулкынланасыңмы? Дулкынлану хисе әлбәттә бераз бар, һәм ул минемчә булырга тиеш. Һәрбер чыгыш алдыннан, әмма курку, борчылу хисләре юк. Без сиңа уңышлар теләп калабыз һәм чыгыш ясарга озатабыз. Kazandım kaderli işlerim. Kileli idilinin jilesi jile yollarga şeşekler sibeli aklıp sofu bulup iste kalsın kazanım kaderli Tuğan il şakırgan zor yollarga gider biz dağlarda kısmından uzatıp kalırsın bizni kazan balasını aşırgan kırsıman uzatıp kalırsın bizni kazan balasını aşırgan kırsıman al güller sibigis bizning yolga idilinin irdengi jilleri мәңгіге өмірге есте қалсын қазанның қадірлі кешілері мәңгіге өмірге есте қалсын қазанның қадірлі кешілері мәңгіге өмірге есте Kazanın kaderli kişileri Мәрьям Жапарова шыннан да дуслар Казан буйлап йөресе килә башлады. Мотор урыннар бар безнең шәһәрдә әлбәттә. Ә менә җырга килгәндә иде устазларыбызның фикерләрен ишеттек. Раяз, нинди фикерләр бар менә бу чыгыш турында? Миңа гомумән бик ошады, бөтенесе үз урынында, образ да бар, җырга ниндер мөгалләмә дә бар, име үзенчә әле бенә сабый гына булса да, чынлап та миндә кара Казанда күптән йөргән юк икән. Син әйтмешли, кара чынлап та шундый матур көннәр, аларны әрәм итеп утырмаска кирәк әле дип план корып утырдым. Киттем кайдыр, ышып, шуңа күрә рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Бик зур рәхмәт, Эльмира. Ой, миңа да бик ошады. Мин уйлаган идем, теге Салмак кына җыр булыр. әйе, әмма дә ләкин көткән идем. Менә шундый
аранжировкада сен өзіңні таптың, өзіңнің тауышыңның яңгырашы искиткіш. Әмеді ләкин білесіз ме? Менә сен башлаганда һәм жырның соң кодага барганда мені вообще куастан чыкты. Һәм мин ойладым, менә Мәрьямгә аранжировкада кирәк түгел. Менә әгәр дә ул сузып кына җырласа, менә мин просто тыңлар идем. Әйе, бик зур рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Илгиз. Син дә менә шундый салмак җырны көттеңме? Әллә инде уйладың менә шундый ритмика булыр дип? Ритмика булыр дип уйладым, көттем, чөнки Мәрьямне беләм, ул аның эчендә шундый моторчик, энерджайзер бар, һәм ул аны күрсәтә алды, әзрәк кенә шундый ничек әйтергә Әзрәкне хулиганит әйтеп алды. Менә шундай бер кирәк. Сез бит яшьләр, сезгә ярый, сезгә сикерегез, җырлагыз, рәхәтләнеп биегез. Менә шул әйбереңне уялып кына, тыйнак кына булып тормыш бармый ул. Әзрәк кенә кыюда булырга кирәк. Менә шулай итеп шулай дәвам ит. Миңа бик ошады, бик матур җырладың. Син образың да матур, елмаясың да матур. Хәтта уяласың да бик матур. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, мөхтәрәм остазлар, мөхтәрәм жюри әгъзалары. Озатабыз сине Казан буйлап сәяхәт итәргә рәхим ит алкышлар астында. Бик зур рәхмәт. Чыннан да менә коллегаларым да әйтте, үзем дә чыннан да менә хәзер үк Казан буйлап йөрисе килә башлады. Дуслар, сез бер кайда китмәгез, чөнки без дәвам итәргә хәзер. Şoban kalka altan ata ton gelisimne uyata gelisim tondan kırga barıp ayurağın oynata gelisim tondan kırga barıp ayurağın oynata Bas eyleme gelisim idenleri begelisin Basuğunda sürbəkətnin çatqıları görünsün Bas eydəmə gəlsəm eydənləri bəgəlsin Basuğunda sürbəkətnin çatqıları görünsün Basuğunda sürbəkətnin çatqıları görünsün Gelisim şukta, gelisim muhta Yegit көңілін yandıra Peki şulay siganində İşte xeyran qoldıra Peki şulay siganində İşte xeyran qoldıra Bas eydəmə gəlsəm eydənləri bəgəlsən Basuğunda sürbəkətnin şatqıları görünsün Bas eydəmə gəlsəm eydənləri bəgəlsən Basuğunda sürbəkətnin şatqıları görünsün Basuğunda sürbəkətnin şatqıları görünsün Tendədimi, yar otalını bilemi Yarışda da bizden gelsem aldın qılıqını birimi Yarışda da bizden gelsem aldın qılıqını birimi Bas eydəmə gəlsəm eydənləri bəgəlsən Basuğunda sürbəkətnin şatqıları görünsün Bas eydəmə gəlsəm eydənləri bəgəlsən Basuğunda sürbəkətnin şatqıları görünsün Basuğunda sürbəkətnin şatqıları görünsün Basuğunda sürbəkətnin şatqıları görünsün Hey! Rəhmət izləyir Шулай ук Сәйлән фестиваленең җиңүчесе Җәмил Хәбибрахманов. Җәмил, белмим, күрдеңме син, юкмы? Илгиз урынында менә булай итеп аяк белән бии башлады. Әллә ошадымы? Әйдә белик, Илгиз, ошадымы сиңа?
Жәмил миңа бик нык ошады, афәрин. Шулай киң елмаясың, күзләрең ялтырап тора. Синең әзрәкне теге британальный тавыш, афәрин, синең күрәсең мутация булган инде, үзгәрешләр булган, әйме тәңдә әйе. Бәлки сиңа хәзер бик үк җиңел түгелдер, бәлки җырларга да әйме. Ул бит инде әзрәкне тыңламый, әйме. Син бу периодны матур гына үзеңә теге зыян китермичә генә узып кит, әйме? Булай яхшы булды. Әзрәкне миңа җитмәде бу җырның тирарайрайри. Ул бит тагын да озынрак була. Ләкин монда аранжировкада теге квадрат куелган. Шуңа күрә монда инде тегендә уңга сулга бик киң итеп җырлап булмый. Ләкин син бик матур башкардың, һәрбер нотага эләктең. Барыбер әйтәм инде, менә нотага эләктем дә җыр килеп чыкты, ул алай гына булмый ул барыбер, яме? Ни Җәмил, дустым, кайчакта кайдадыр нитебрәк, булайрак җырарга кирәк иле анда. Мәсәлән, бас әйдә мәгелсем идәннәре бөгелсен. Басуында зур бәхетне шаткылары, иза такт була, или автактлар була. Менә шундый уеннар белән әзрәкне уйнабасаң, бизәсәң, тагын да шәбрәк була. Булай шәп. Рәхмәт Визур. Беренчедән, Җәмил миңа үзе бик ошый. Икенчедән, җырлавы буенча тавышы матур. Әлбәттә, сизелә теге мутация хәзер бетә бара, тәмамлана. Ә менә җырны матур иттереп җырларга гына түгел бит әйе. Аның драматургиясы булырга тиеш. Менә шундый шаян җырның да драматургиясы әлбәттә булырга тиеш. Син безне аттракционда кебек менә бер хискә, икенче эмоцияга шулай итеп безне бергә бу җырга бирелергә тиешсең. Җырның беренче катын гына күрсәтмә. Аның бу җырның бик тирән дә уйлар бар. Менә шул яктан сиңа хәзер карарга кирәк җырларга. Менә Рояс алтын уртасын таптымы менә шушы ике киңәш арасында? Юк, мин килешәм, менә кайр вакытта теге мин теге таныш кына калдырам кешенең фикеренә, я кушылмыйм, я каршы да килмим. Менә икесе дә дөрес иттереп әйттеләр. Шуны әйтәм. Әле ул шунда мутациядан соң әле ул куркыта да бит. Мәсәлән, инде бастырып җырлау дибез инде, мәсәлән, катырак динамика бирергә куркасың, кайдыр әтәч чыгып китәргә. Ул бит әле формалашып бетмәгән. Һәм әле аның җыры да бит, беләсеңме, уже 180 тапкыр җырланган, 200 тапкыр тыңланган. Ул җырны инде аны без аны теге бөтен кешедә. Ул аны тагын ничек җырлап була микән белмим дә инде мин. Шуңа күрә син үзеңнең халәтеңә, үзеңнең теге кайфыңа туры китереп җырладың, биргә тырыштың, каядыр биеп тә куярга, аннан соң уйлап куйдың, минем дыхание сбиваться итмәс микән дип тә. Менә мин үземнең коллегалар белән килешәм, аларның киңәшләрен тыңла. Зур рәхмәт. Озатабыз сине алкышлар астында, бик зур рәхмәт. Менә шулай дуслар, биеп, җырлап, алга таба дәвам итеп киләсе сәйләнебез белән дә танышыйк. Җәмил, син ничектер моңсуланып чыктың? Барысы да яхшы уздымы? Әйе, барысы да яхшы узды, Аллага шөкер, ләкин минем тамагым әз генә артып тора, шуңа күрә сәеррәк булган иде дип әйтәм. Жюри әгъзаларыннан нинди сүзләр ишеттең? Кәрим, мин бит инде икенче сезонда катнашкан идем һәм ул вакытта мин кечерәк идем, тавышым бәбиләр тавышы иде, ул әле мутация булмаган иде. Һәм инде әлеге вакытта мутация узгач җырлавың бик тә шәп дип әйттеләр жюри әгъзалары. Исылу сәлам. Ни хәлләрең бар? Әйбәт. Борчыласыңмы? Әлбәттә. Синең фикерең буенча иң көчле сезон кайсысы? Иң көчле сезон 1 һәм 5. Нигә 1 һәм 5? 1 сезонда барысы балалар үстеләр. Хәзерге вакытта аларның бик көчле тавышлар һәм 5 сезон мин анда катнаштым. Синең өчен иң көчле көндәшең кем? Әминә Әхмәтҗанова һәм Рөстәм Хусайнов. Без сиңа уңышлар теләп калабыз һәм сине чыгыш ясарга озатабыз.
Ezilip, tuğan yağım seni sağınıp kum eken. Bir koytası iyiydi. Minne dağın gittim yıraklarga, tuğan yağım senden ayrılıp, tuğan yağım senden ayrılıp, suyganımni sende kaldırıp, tuğan yağım senden ayrılıp, suyganımni sende kaldırıp, zəngər tuman arardınıda, bik yıraklarda kalsam da, min şırlarımın üzülüp tuğan yağım seni sağınıp yerekkəyim ərnip yanğanda. Min şırlarımın üzülüp tuğan yağım seni sağınıp yerekkəyim ərnip yanğanda. Грудной, да, такой? Бик сағындым сені туған яғым, тал терекли еділ бойларын, жәйлер жеткен шолып ойнай тұрған, ямлі матур сабан тойларын. Жәйлер жеткен шолып ойнай тұрған, ямлі матур сабан тойларын. Зәңгәр тұман арартын Түбәңін отыларымды алып, бұйы бітірәбіз. Min şırlarımın ezilip tuğan yağım seni sandığı var da. Neyden sonunda tüben? Osman'ın buyu bitireyim. Tuğan yağım seni sağınıp yerekkəyim Estetiğini, balık şendiği. Bir koytası ide tuğan yağlarga, yalın ayık yergen yaklarga. Bir koytası ide yaşligime, tavgı muhabbetim yanına. Mene bu tanalisi, ona turı kele modülasyon tanalisi. Zəngər duman arardın da, bik yıraklarda kalsam da, min jırlarımın ezilip tuğan yağım seni sağınıp yerekkəyim ərnip yanğanda. Min jırlarımın ezilip tuğan yağım seni sağınıp yerekkəyim ərnip yanğanda. Yerekkəyim ərnip yanğanda. Oy, bana posteni çıktı hazır, молодец. Min jırlarımın ezilip tuğan yağım seni sağınıp yerekkəyim ərnip yanğanda. Айсылу Мөхәммәтҗанова дәвам итте безнең сайлап алу турын. Бик кызу әңгәмә курдыгыз, бик кызу шундый полилог булган иде сездә. Илгиз, нәрсәләр турында сөйләштегез? Biz мында грудной звук турында сөйләштек. Менә шундый куелган тавыш. Беләсезме, менә бу минемчә бу табигый, бу хәтта моны өйрәтеп тә булмыйдыр. Бу синдә бу булган ул, синдә бирелгән укытучың, ул сине итеп кенә әйтәм, мындарак дип кенә бара. Андый тавышларны бәлки бузырга да ярамыйдыр, әйме? Каядыр теге классикага биреп, әйе. Ул синдә бар, синең теге смыкание, синең полное смыкание, синең тавышыңда үске ноталарны син аны аласың, теге табигый рәвештә, аскы ноталарда да синең төп фундаментка утырасың. Сине тыңлаганда шулай булырга тиеш бу дип тыңлап утырасың. Менә теге бүтән ниләр, теге шестеренкалар нигә туры килеп бара, беләсеңме? Теге бу җир булайрак, бу җир тегеләрәк. Азактан инде син совсем разгулга киттең. Инде теге ноталарны да онытып, менә андай бер ошый ул миңа, когда җырлый белгән кеше ноталарны әзрәк кенә онытып сүзләр белән дә әйтеп җип бәрә, мәсәлән, әйме? Менә ул вакытта Ух, дип торасың, беләсеңме? Молодец, карале, ничек? Бу теге үзенә күрә бер юмор, ул димәк син иркен, үзеңне иркен тотканыңны әйтәсең миңа тыңлаучыга. Сине шул иркен икәнеңне карап, мин дә үзем расслабиться итеп, иркенәеп, сине рәхәтләнеп итеп кабул итәм. Шуңа миңа бик ошады Айсылу. Рәхмәт, афәрин. Рәхмәт, Илгиз. Силмир, карадым синең үз-үзеңне тотышыңа бер заман эх дип әйтеп куйдым. Әллә кайдадыр җитеп бетмәгән урыннар бар. Айсулның искиткеч тавышы
шундай түбә ноталар ничек матур иттереп яңгырый һәм бүтән диапазон бер тыңлауда дип әйтергә мөмкинме шулай итеп? Бик теге ровный диапазон дип әйтәләр бит инде. Менә Айсылуның шундай фишкасы бар. Менә түбән ноталарны шундай матур иттереп җырлап. Миңа калса, мин менә модуляция тональностен гына модуляция тональностендә башлар идем. Чөнки беренче тональностьта синең әзрәк кенә все-таки бар иде бер нюанс, әзрәк кенә интонация синең анда бик чиста булмады. Шуңа күрә менә модуляцияга кергәндә искиткеч тавышың яңгырый башлады. Бүтән ноталар үз урынында. Һәм беләсеңме, сине тыңлаганда менә халык басып синең артыңнан бара. 100%. Менә син менә шундый. Синең кулыңда байрак. Һәм без синең артыңнан. Hey! Барабыз. Анда турында дип әйтмим инде. Ул барысын да аңлады. Нә бәлки тональностьны үзгәртеп, син икенче төрле үзеңне ачырсың. Рәхмәт киңәшләрең өчен, Эльмира Раяз. Син артыңнан бара идеңме? Бу җыр Хәмдин апа җырлый бит. Буна синдә дә ниндидер шундый характер бар. Шундый ниндидер характер, холык, шагылышлары чынлап та әле мин әйтәм, бу җырның битәре сүзләре теге улыгайган кеше теге җырлый бит инде. Бер кайтыр идем туган якка, тәүге мәхәббәтем, туда суда. Синә шундый җиңел итеп, бут күзләр белән дә уларны сөйләп җибәрә шуны. Мәйтем, Алла бирсә, үсеп ныгып, Әлфия апаларын, Хәмдин апаларын дәвам итә торган яхшы җыр үсеп килә дип сөйнеп утырдым әле. Менә бу җырны алып һәм модуляциядан соң менә бу экспромт булды микән? Бу синең менә Илгизгә без белән карашып та куйдык. Теге конкурсат турында сөйләшеп кенә утырган идек. Бер төрле генә җырлам, әзрәктә килә. И тотынды тегендә. Экспромт булдымы ул? Әллә хәзер генә или шулай укытышың өйрәнелгән әйбер. Шулай өйрән. Но син модуляцияга сразу анда бит әле теге модулирующий аккорд та юк, бернинди әзерлек Джук, ләкте сразу модуле. Молодец, құлағың да иште, қызым. Өзің де шибер. Молодец, афарин. Алға. Біз сенің біле. Айсылу Мөхәммәтҗанова, бик зур рәхмәт. Чыгышың өчен озатабыз сине. Әйе, дуслар, Сәйлән тапшыру, Сәйлән фестивале һәм безнең каналыбыз әлбәттә булачак. Әлфия апаларны һәм Дүнә апаларны үстерүче бик зур мәйдан. Сәйдә, исәнмесез? Кайсы остазның командасына әләгерин? Эльмира Калимуллина. Нигә Илгиз абый түгел? Сезнең бит хәтта шәч төсләрегез һәм сипкелләрегез ошаган. Эльмира Калимуллина матур җырлый, шундый мәрхәмәтле. Мин аны яратам. Limon sarı. Limona sarı, ing sarısın al miңа. Limona sarı, ing sarısın al miңа. Ят ярларга күз салмасы булсаң, күңелеңе сал miңа. Ят ярларга күз салмасы булсаң, күңелеңе сал miңа. Алма бакчасына кирип алмага үрелдең мәллә. Алма бакчасына кирип алмага үрелдең мәллә. Матурлыгы ләшкән чакта алдан йөгердең мәллә. Матурлыгы ләшкән чакта алдан йөгердең мәллә. Аргурамнан килдеңме, бир гурамнан килдеңме, аргурамнан килдеңме, бир гурамнан килдеңме. Мин сагынганы белдеңме, үзен сагынып килдеңме. Арым мелодия җырлап бетергән. Сагынып килдеңме. Мелкий менә бу. Мелкий вот это. Сине кемнәр сөймәсен, сыңайып килмәгән ширләрең. Сине кемнәр сөймәсен, сыңайып килмәгән ширләрең. Limon sarı, иңе sarısın al miңа. Limon sarı, ing sarısın al miңа. Ят ярларга күз салмасы булсаң, күңелеңе
салы миңа. Ят ярларға күз салмаслығы болсаң көңіліңе салы миңа. Сені кімін рәсеймәсің, сыңа юк келмәген ширелерің. Сені кімін рәсеймәсің, юк келмәген ширелерің. Молодец. Qozon qizi Seyda Abdullina. Mana Elmira, sen Seyda kabi jırlay bilasingmi? Shunday artikulatsiya bilan tezgina. Миңа мастер-класс алырга кирәк Сәйдәдән. Әйе, мин шаккаттым. Нинди тизлек, нинди колоратуралар, ничек сүзен әле бөтен нот. Әйе, әле бөтен ноталарында җырлый бит ул. Мин вообще шаккаттым. Һәм беләсезме? Менә мин Сәйдәгә карап уйладым. Безнең шундый матур киләчәгебез икән. Сиңа бик зур рәхмәт, укытучыңа да рәхмәт, әти-әниеңә дә рәхмәт. Һәм бу җырда син бер кая да бармадың, бер нәрсә дә эшләмәдең. Син менә бу җырны үзең шундый сизеп, безгә шундый күтәренке кәйфләр белән бүләк иттең. Сиңа бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур Раяз, син нинди фикердә? Biz jыр барышында сөйләшеп утырдык. Безнең мондый техника бармы икән? Шундый регистрда, шундый тиз фразаларны һәм мелодияны әле нитеп бетерергә кирәк. Аннары тынны распределять итеп бетерергә кирәк тә, кайдыр сузып та куярга кирәк. Әле шулакта күзләрең ычкында булырга тиеш. Шулакта әле Илгизгә дә ошарга кирәк. Анда Илгиз утыра. Мин утырам. Бөтен куплетлар бер сулыр икән. Ничә нота монда? Шорт возьми мине дип гафу итегез, но молодец. Бик зур рәхмәт сиңа. Бик авыр техник яктан авыр җыр, күңелле җырлар да әйтәр, күңелле җырны. Кайра вакыт әкрен җырын җырларга рәхәтрәк. Менә булары аның чынлап та техник яктан бик авыр җыр алгансыз. Уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур Илгиз, менә син сорадың ничә нота? 7 нота монда гына? Юк, монда бит 5 секунд эчендә. 1 секундта ничә нота? 1 секунд эчендә 6-7 нота яңгыры дип әйтергә дә була. На 2/4 анда 16 в основном. Вот. Менә һәм син моңа алынгансың икән, мин моны җырлабыйм дип утырмагансың икән, әйме? Укытучың белән, әйме? Димәк, синдә бар, димәк, укытучың сизгән моны, сиңа Ходай тарафыннан бирелгән шушы сәләтне, әйе. Шул син менә шушы син үзеңнең сәләтең белән безне хәзер шаккаттырдың. Что син моны эшли беләсең. Һәм менә шушы нине алып бар, тагында старт, әллә нинди безнең мондый җырларны, кем җырлый бүген мондый җырларны? Беркем дә җырламый. Ә бит күпме безнең халкыбызда халык җырлары бар. Менә шундый ни белән, уен белән. Ал син буларны чыгар, үстертт һәм халыкка бүләк ит. Рәхмәт, бик зур. Карадым әле безнең костюмнар килешә икән. Бергәләп чыгыш ясарбыз. Бик зур рәхмәт сиңа, алкышлар, чыннан да бик катлаулы җыр. Озатабыз сине, нәтиҗәләрне көтәргә. Дуслар, бар игътибар экраннарга, чөнки хәзер әлеге мәйданга сайлап алу турының соңгы катнашучысы чыгачак. Карыйбыз. Кеше беләсеңме нәрсә сөйли синең турында? Юк. Белмисең? Әйтергәме сиңа? Әйт. Үпкәләмисеңме? Юк. Кешеләр сине иң көчле көндәш дип саныйлар, братан. Син, Рөстәм, нәрсәгә кеше куркытып йөрисең? Ну, белмим инде, мин кеше куркытырга тиеш түгел инде, ләкин менә кеше карый да мен курка инде, ничә әйтим инде. Синең куллар мине бишекләргә солган кулларым, соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе коры калган кулларым. Соңгы телемнәрен миңа биреп,
kullarım Sinen kullar kerlermene yuap Tubaslanıp bitken kullarım Utta pişip solukan narda eşim Seyellenip bitken kullarım Utta pişip solukan narda eşim Seyellenip bitken kullarım 18 yaşlı kızlar kuluna da alıştırma beni gay kulağına Şul kullarını bilen dağı bir kap İrgeleşi engel ulağına Şul kullarını bilen dağı bir kap İrgeleşi engel ulağına Şul kullarını bilen dağı bir kap İrgeleşi engel ulağına İrgeleşi engel ulağına Bravo. Барлык әниләргә багышлап Рөстәм Хөсәйнов тәмамлады сайлап алу турын. Минем сүзләр юк. Белмим, сезнең ничек, хөрмәтле коллегалар, Илгиз. Мен калса менә айрым урын алып тора. Рөстәм, син зур итеп башкардың, син матур итеп башкардың, син күңелең белән башкардың. Син безнең күңелебезне күрдең. Сиңа рәхмәт шушы хисләр өчен. Үзең өчен рәхмәт, укытучыларыңа рәхмәт. Шундый менә бик нечкә итеп, йомшак итеп безне жәлләп кенә башкардың, ләкин барыбер безнең барыбызның күңелләребез менә астын үскә килде. Рәхмәт бик зур, минем сүзем юк. Ваня абый җылый, Эльмира апаң җылый, Илгиз абый җылый, барыбыз да җылыйбыз. Bu jırның сүзләрен ишеттем, аңладым. Менә шундый җырлар күбрәк булсын иде. Һәм беләсеңме, халыкның күңеленә үтә алсаң, кешенең күңеленә менә байтып үтә алсаң, бу инде зур җиңү. Җиңү генә түгел, бу сиңа Ходай тарадан бирелгән даһи бер сиңа бүләк, беләсеңме? Кыскасы, бул, яме, һәм дәвам ит. Бик зур рәхмәт, Илгиз Раяз. Мин дә менә шуны әйтмәкче, Аллаһ Тәгалә үпиткән дигән сүз бар, үпиткән. Böyle şolay. İnsan bol. Koruyu hazır bolmuş. Dürüst sözler. Күстемәсендә юлыңнан тайпылдыручы сынаулар булмасын, кирәкмәгән кешеләр булмасын. Без һәрвакыт әзер сиңа, мәсәлән, җырчылар буларак, без мин ишкәнем дә бар, күргәнем дә бар, шат мин сине күрергә. Бу җырны Илһам абыйдан соң булай иттереп җырлаучы син генә. Илһам абый теге заманга, теге буынга җырлаган булса, хәзерге заманда бигрәк тә менә әниләр турында җырлар күп, алар миллионлаган булса да, бу җыр инде классик. Булай иттереп, менә бөтенебезне әйләндереп атырлык, күңелләрне тултырырлык иттереп җырлаган өчен рәхмәт. Менә шушы юлыңда булдырып, сиңа бүтән сүз юк инем. Афарин. Рәхмәт, Эльмира, син әни буларак ничек кабул иттең әлеге җырны?
Мин йыладым инде. Менә беренче секундтан мин үз-үземне югалттым да, таптым да. Мин әни дә, мин үзем кыз да, бала. Шуңа күрә әниләр турында җырлар бик күп, алар бик матур. Әмма дә ләкин менә шулай итеп җырны башкарып безне ниндидер икенче дөньяга китереп, ул һәрбер җырчыга бирелмәгән. Шуңа күрә мин малайлар белән килешәм. Аллаһы Тәгалә сиңа ниндидер искиткеч мөмкинлек биргән. Теге русча әйткәндә миссия. Шуңа күрә бүгенге башкаруың өчен сиңа бик зур рәхмәт. Без моңарча аңламаган, белмәгән нәрсәләрдә әле ишеттердең безгә. Без әле икенче төрле уйлап куйдык. Мин бу җырны үзем күп тапкыр җырлаганнарын ишеткән бар. Үзем дә җырлаган бар, ләкин мин булай дип аңламый идем әле бу җырны. Менә шуңа рәхмәт сиңа. Димәк, җыр башка яктан ачылды, мәгънәсе башка яктан. Мәгънәсе дә түгел, ниндидер ул нишәт әләншәт ул. Бу әйтеп бетерә торган. Аның сүзе дә юк, аның сүзе дә юк. Ул теге моң да түгел. Әйләндереп, әйтәләр, моңны теге тәрҗемә итеп булмый. Бу моң да түгел бу. Менә хәзер менә миннән сорагыз, нәрсә мин уйладым, мин берәр турында уйлаганмындыр. Бәлки әнием турында инде, Раяз үз әнисе турында бүтән картиналар, Илмираның бүтән картина, синең Вадим совсем бүтән картиналар. Гомумән, һәрбер кешенең үз һәм менә бу музыканың шундый мөгъҗизасы, беләсезме? Музыканың мөгъҗизасы бу. Монда без барыбыз да бергә берәр турында уйлый алмыйбыз. Без һәрберебез үзебезнең бер дөньябызда яшибез. Сафлык, ихласлык, самимилек, чисталык, paklык, менә шул искә төште. Менә шуны ачтың. Әниләр турында уйландык инде ул ансы бер, монда әйтәм, кара ниндидер теге баршыл теге божественный голос дип. Ниндидер бер шундый ниндидер. Менә син җырлаганда безнең белән Аллаһы Тәгалә сөйләште. Беләсеңме? Менә шундый мизгел булды ул. Рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт, алкышлар озатабыз сине. Чыннан да, дуслар, Сәйлән фестивале, Сәйлән проекты ул гомумән бер зур мөгъҗиза. Рөстәм, чыннан да афәрин, бөтен жюри әгъзаларын, безнең командабызны барысын да күз яшьләренә җиткердең. Үзең нәрсә әйтә аласың? Мин инде уйламаган идем шуның кадәрле каты жюри әгъзаларын һәм инде сезнең командагызны ялатам дип, аның өчен гафу итерләр мине дип уйлыйм. Бу җырчыннан да бик мәгънәле әниләр турында җыр. Бу инде Гали Ильясов көенә, Әнгәм Атнабаев сүзләренә язылган җыр. Ул инде бик шыннан да бик мәгънәле җыр. Дуслар, бу сайлап алу этабының соңгы җырчысы, соңгы катнашучысы иде. Хәзер сез экраннарда ярым финалга чыгучы 16 исемне күрәсез. Барлык ярым финалистларга уңышлар телибез, барлык катнашучыларга бик зур рәхмәт. Ярым финалда очрашырбыз, бүгенгә исә сау булыгыз. Очрашканга кадәр. Минем йөрәгемнән чыга, кайнар бит, кемнәр күрсә бәлки әйләнә бау дип, дәрт елгалар булып ага, шулап та мин сәйләнәрнең берсе. Эзләп тап минем җырымны әйдән, дәвам ит, безнең күзләр янып тора. Бу шәп бит, монда яңа буын килә, сез күрдегезме? Зур сәхнәләрдән ишеттерсез исемемне. Минем тавышым шын җырчыныкка иш, безне караушы сәлам хәерле кич. Җырмыңа күмәбез әйләнә тирәнне, һәммә бездә көтеп ала Сәйләнне.
Яңа жырдар төшерәбез кызган табадан. Ышанмасаң әйләндереп тыңла яңадан. Безнең сәхнәгә дә әллә килә яңа кан. Яңа сулыш без барыбыз да шаяннан. Сәйлән мин ул сәйлән син ул сәйлән һәммәбез. Йолдызлар булырга чиратка төзелгәнбез. Мин үзем генә түгел чыннан да меңләгәнбез. Балкып яшәргә без лаеклы дип әйтәбез. Минем йөрәгемнән чыга кайнар бит. Кемдәндер күрсә бәлки әйтер абау дип. Дәрт елгалар булып ага. Чынлап та мин сәйләннәрдән берсе. Эзләп тап минем җырымны әйдә. Дәвам ит безнең күзләр янып тора. Бишәп бит монда яңа буын килә. Сез күрдегезме? Зур сәхнәләрдән ишетерсез исемемне. Жырга моңга без күмәбез бу җиһанны. Җыр дөньясы сиңа да илһам бирәме? Мин иҗатта янам сине дә көйдерәм акры. Бу юлымны беләм. Булмас ахыры. Без идек сәйләнәдәй сибелдек. Татар егет кызларының асыллары без идек. Безне ишет, безне күр, безне кебек була күр. Әйдә бер дулкында булыйк безнең белән бергә кер. Хыялымны ачык күрәм, мин аңа барам. Йөрәктәге бу утны син сүндереп кара. Син бар, мин бар, димәк җыр булыр. Безнең татарның күңле һәр шәһәр булыр. Минем йөрәгемнән чыга кайнар бит. Кемдәндер күрсә бәлки әйтер абау дип. Дәрт елгалар булып ага. Чынлап та мин сәйләнәрнең берсе. Эзләп тап минем җырымны әйдә. Дәвам ит безнең күзләр янып тора. Бишәп бит монда яңа буын килә. Сез күрдегезме? Зур сәхнәләрдән ишетерсез исемемне. Ышандыңмы җырыбыз? Безгә рәхим итегез. Рәхим итегез. Бергә дуслар булырбыз. Ничек сезгә?